Айдар белән Алмаз, алар инде эшли башладылар. Бик акыллы егетләр. Бер бишенче ел мин аларның җырлары белән бетерәм концертымны. Хәзергә кадәр безнең дуслык бара. Аларның мин бүгенге көндә 5 җырын башкарам. Игезәкләр бит бик сирәкләр алар, әй бит. Бигрәк тә талантлы игезәкләр дип әйтәсем килә. Кил инде, кил инде, кил инде, иркәм. Мин сине, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек. Яшик җирдә кадерен белеп. Все танцуют, поют вместе со всеми. Это какая-то взаимосвязь со зрителями. Очень тепло. Здесь сегодня и танцую, зажигаю. Баянда да уйныйлар, җырлыйлар да, җырлар да язалар. Бик ошый. Әйе, балалардан сорап торам, кайчан була икән концертлары дип, тагын дип. Авыр юлы безне ераклардан тартып торган тамыр шикелле. Шул юллардан киттек еракларга, шул юлларга тагын кайтырбыз. Шул юллардан киттек еракларга, шул юлларга тагын кайтырбыз. Алмаз һәм Айдар Юнысовтар төрле яклап талантлы. Гитарла уйныйлар, баянда ла, саратский гармунда ла, бындай хрумкала ла, бииләр дә, халыктың күңелен күрә беләләр. Һәм уларның сценарийлары бик матур. Көтеп алдым концертларын, әлбәттә, килергә булдык, вакыт таптык. Творчество яклап алар нык алга таба үсәләр, алга таба баралар. Уңышлар телим. Әйе, мин бу концертта беренче тапкыр. Ну, сокланып утырабыз. Шул тиклем җанлылык концертта, шул тиклем ошый инде. Иҗат чишмәләре саекмасын, һәрвакытта шундый матур, яшь, талантлы булып калсыннар. Мин үзем дә талаянчымын, рәхмәтлемен алары килүенә. Алары монда килеп, татар моңнарын күтәреп, халык күңелләрен күтәреп, шатландырып, биетеп, җырлатып, кайткач рәхәтләнеп йокларга шундый эшләр эшләү өчен бик зур рәхмәтлемен мин аңарга. Бер туганнарча яшәү, әй бит, бу зур үзе горурлык. Дус яшәйек, рәхәтләнеп яшәйек. Амин, шулай булсын. Зур рәхмәт сезгә. Шул тиклем акыллы иттереп, тәртипле иттереп, бүген заманага туры китереп ничектер әйбәт. Яңа җырлар аларга, яңа хитлар, биюләр, клиплар, аларның җырларын җырласыннар, яратсыннар. Илһам үзләрен ташламасын беркайчан да. Илһам булып торсын һәрвакытта да. Шул изге эшләрен алып барсыннар, дөрес направлениедә, яхшы-яхшы җырлар килеп торсын. Мәхәббәтемне ярмен һәм өзелеп сөярмен. Тик кил минем яныма.